Тапшыруны дәвам итеп, Зур Чиркли авылында туып үскән. Бүгенге көндә Николаевка эшчеләр поселогында гомер кичерүче Ташкина Әнисә Фәрит кызын экраннар алдына чакырып алам. Бүген ул үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый икән. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан әтисе Фәрит, Гөлшат кызы Мәдинә, сеңлесе Фәрисә, кияве Халил, балалары Мәлик, Хамид, Мәликә, апасы Зәйнәп, сеңлесе Хава кытлап, йөрәк түрләрендә булган җылы теләкләрен ирештерәләр. Күңел бакчамда сөеп үстергән иң матур чәчкәм, кадерле кызым, сез минем йолдызларым. Син бүген җиләктә пешеп, бик матур гомер вакытына җитәсең. Мин сиңа сокланып һәм горурланып карыйм. Шөкер Алла, биргән тәрбиябез бушка китмәгән. Сез кыз кардәшләр бер-берегезне саклап, яклап, матур гомер кичерәсез. Бу алда да шулай булсын. Кызым минем, йолдызыма түгәрәк бәйрәм җитте. 45 дигән санлыны башына тажын киде. Бу күп түгел, бик аз әле, яртысы юк гомернең. Гомердә дә төшмәсен ул кәефләре күңелеңнең. Кадер-хөрмәт әтиеңә рәхмәт күрсәткән өчен, 100 яшеңә җитәргә дә бирсенче Раббым көчең. Кадерле җан һәм кан кардәшебез, сөекле апабыз, бер-беребезгә иң олы сердәшче һәм ярдәмче булып матур гомер юлын узабыз. Син безнең бик акыллы, тырыш, уңган һәм сабыр. Олы хатын-кыз тәҗрибәсен туплап, безгә үгит-насихатларыңны бирә аласың. Киңәшләрең алтын синең. Юбилееңдә беренчедән барысы өчен дә рәхмәт укып, сиңа саулыклы, озын гомер телибез. Җан тынычлыгы, бәхет, шатлык, озын гомер язсын. Якыннарыңның, балаларыңның игелеген күреп, озын-озак яшәргә язсын Ходай. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми, дөрләсен иде. Синең туган көннәреңдә сандугачлар сайрасын. Сине тәбрикләп туганнар яхшы теләк сайласын. Туган көнең котлы булсын. Син безнең сөеклебез, иң яраткан, якын күргән, син безнең кадерлебез. Иссен җилләр, уссын еллар, картаймасын тик йөрәк, озын-озак яшә әле, син бит безгә бик кирәк. Хөрмәтле Әнисә Фәритовна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы җырны якыннарыгыз сезгә бүләк итеп сайлаганнар, рәхәтләнеп тыңлагыз.